Сәлам дуслар, мин Ирек. Бу кичке Хайрулла каналы һәм бу чыгарылышның номеры юк, чөнки ул көндез төшерелгән. Бик томанлы, яңгырлы көнне. Бүгенге чыгарылышта мин сөткә караш ясыйм. Ул сөт исемсез. Аның турында нәрсә әйтә алам? Ул Наласа авылында җитештерелгән. Бу реклама түгел. Мин бу сөтне кыстыбый ясарга дип алдым, ягъни кыстыбыйга бәрәңге буламыгын. Наласа сөте дип атыйк аны. Аңлаганыгызча, Татарстанда, Арча районында, Наласа авылында җитештерелгән. Сөтнең масса өлеше 2,5%. Нәкъ шуңа күрә мин аны бәрәңге буламыгына өстәргә дип алдым да инде. 1 литр күләме. Әйдәгез, аңа караш башлыйк. Мин белмим, интернетта моны кеше ясыймы, юкмы? Ясасалар нинди акыллы кешеләрдер инде алар. Алабыз бер чынаяк, аңа сөтне бераз гына шын дегустаторларча күрәсез, әйеп күренмидер монда. Сөт инде, сөт, гади аппак сөт. Һәм мин сөткә татарча беренче караш ясаучы кеше буларак, бу Наласа сөтенә үз бәямны куям. Һәм бу сөткә берничә бәяләү ысулын уйлап таптым. Беренчесе тәме. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Майның масса өлеше 2,5% өчен ярыйсы, ләкин гомумән минем башымдагы сөтнең идеалы ул әлбәттә әле генә сыердан савып алган сөт. Мин бу сөткә 10ннан 7 баллны бирермен һәм комментарийларсыз. Төсе, бу сөттә бераз гына май йөзеп йөри, шуңа күрә аның аппетитын минем өчен бу сөтнең төсен ямьсезләтә. Алай әйтеп булсак. Булай сөт инде аппак, төсе буенча 10ннан 9 баллны куям. Һәм өченче бәяләү ысулы ул ис булсын. Кибет сөте өчен тәмле ис. 10 сыер исеннән 9 балл. Һәм бу сөтнең уңай һәм тискәре яклары турында сөйләп китим. Уңай яклары, әлбәттә бу сөтнең ике телдә язуы. Миңа иң кызыгы татар теле. Монда күрәсез, мин аннары фотоны кыстырам. Барлык мәгълүмат татарчада язылган. Бу бүгенге көннәрдә бик сирәк күренеш һәм мин моны өчен алкышлый гына алам. Афәриннәр, натуральный продукт дәвам итегез. Бөтен продукциягызга да шулай ук татарча язуны дәвам итегез, зинһар, һәм башка эшмәкәрләр дә зинһар үз продукциягызга мөмкин кадәр күбрәк татарча языгыз. Лайк. Икенчедән, Наласа, Наласа, Наласаны су баса. Һәм уңай яклардан әлегә бетеп тора, тискәре яктан нишләптер алар татарча текстта хата җибәргәннәр. Ягъни майның масса өлешендә татарчада 2,5 урынына алар 2% дип язганнар. Минем өчен бу сәер булып күренде һәм зинһар мондый хаталарны киләчәктә ясамагыз. Һәм минем әлегегә булды. Лайклар куегыз, бу каналга язылыгыз, бу видеоны соцшелтәрләрдә урнаштырыгыз һәм дусларыгызга сөйләгез. Сау булыгыз. Сезгә анда күрсәтеп тормыйм, сөт инде.